Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Peygamberimiz Muhammed'nin kıskaça turmuş yolu hem anın faziletleri. Әлеге хезмәтне Раббысының кичерүендә мохтаҗ булган зат, илгәре Мәдинәдә Пәйгамбәребез мәчете каршындагы институт укытучысы Хайtham ибн Мухаммад Сархан төзеде. Аллаһ аның, әти-әнисенең һәм әлеге китапны нәшер итәргә ярдәм иткән барча кешеләрнең дә гөнаһларын кичерсен. Амин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Барча мактау данлау Аллаһ Тәгаләгә. Без аңа шөкранә кылабыз, аннан ярдәм сорыйбыз, аның ярлыклавын үтенәбез. Начарлыгыбыздан, бозык гамәлләребездән Аллаһ Тәгаләдә сыйыну эзлибез. Аллаһ туры юлга күндерсә, берәү дә адаштыра алмас. Аллаһ адаштырганны исә берәү дә туры юлга кертмәс. Шәһадәт бирәмен, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк. Ул бер үзе, тиңдәшсез, һәм шәһадәт бирәм, Мухаммад аның кулы һәм илчесе. Үзенең пәйгамбәре турында, аның тормышы һәм кешеләр өчен кулланма булган сөннәте хакында гыйлем алырга аз гына булса да теләге булган һәр кеше өчен әлеге гади сүзләр бик мөһим. Бер галим булай дип әйтте: Әгәр кешенең бу дөньядагы һәм киләчәк тормышындагы бәхете пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәте белән бәйле икән, димәк, үзенә хәерлелек, котылу һәм җаны өчен бәхет теләгән һәр кеше пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям тормышы һәм сөннәте, аның әһәмияте турындагы гыйлемне шул кадәр дәрәҗәдә алырга бурычлы ки, әлеге гыйлеме белән ул бу хакта белмәүчеләрдән аерылып торырга һәм пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям артыннан иярүчеләр һәм аның тарафдарлары сафында булырга тиешле. Әлеге мәсьәләдә кешеләр 3 төркемгә бүленәләр. Бераз гына белергә теләүчеләр, тирән гыйлем алырга теләүчеләр һәм бөтенләй мондый теләкләре булмаучылар. Барча юмартлык Аллаһ кулында. Теләгән кешесенә бу гыйлемне бирә, чөнки ул улуг юмартлык иясе. Мин дә, сез дә пәйгамбәребезне яратучылардан һәм ул кушканнарны үтәүчеләрдән, ул тыйганнардан һәм кисәткән нәрсәләрдән тыючылардан һәм ерагаючылардан булсак иде дип Аллаһтан сорыйм. Я Аллаһ, Ибраһимга һәм аның гаиләсенә рәхмәтеңне биргән кебек Мөхәммәдкә һәм аның гаиләсенә дә рәхмәтеңне бир. Ибраһимга һәм аның гаиләсенә бәрәкәтеңне биргән кебек Мөхәммәдкә һәм аның гаиләсенә дә бәрәкәтеңне бир. Дөрестлектә, син мактаулы һәм олуг зат, һәм галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһка барча мактау.